Саба докунары телевидениесінің жұмға күн чыгарылышын жырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез һәм беренче котлау хаты белән танышабыз. Хөрмәтле редакция, 27 март көнне Тимошык авылында гомер итүче кадерле әниебез Нурахмәтова Язилә Мәгъсүм кызына 70 яшь тулды дип башлана безнең котлау хатыбыз. Әни диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. 5 балага гомер биреп, тол бишектә тибрәтеп үстергән, кичкенәдән барыбызның да күңеленә иман нуры иңдергән, йөрәк җылысын тигез бүлеп, бүгенге көндә дә безне җылытып, Тимошык авылында яшәүче кадерле әниебез. Сине чын күңелебездән олы юбилеең белән тәбрик итәбез. Гомереңнең 70-нче язын балаларың, оныкларың, туганнарың белән бергә каршылыйсың. Гомер уза диләр. Юк, гомер узмый. Без узабыз гомер юлларын. Син дә әни шул сикәлтәге тормыш юлын үткәндә бик күпне күрдең. Шулай да бер нигә дә карамастан сабыр, тормыш сөючән, шат күңелле булып кала белдең. Әтиебез Вәсил белән 50 ел иңне иңгә куеп, бар канатлы булып гомер кичердегез. Әмма язмыш алтын туй бүләк иткәннән соң бар канатыгызны кайырды. Кадерле әтиебезне арабыздан мәңгелеккә алып китте. 40 елга якын яраткан хезмәтеңне башкарып, хезмәттәшләрең, авылдашларың алдында бик зур хөрмәткә лаек булдың. Ә без балаларың өчен син бердән-бер иң кадерле олы зат. Син әтиебез белән безне үстергән, аякка бастырган, борчылган, күпме куанычлар, бәхетләр кичергән кеше. Син 31 ел кайнанасын хөрмәтләп, кадерләп яшәгән килен. Син һәр көнне күңел җылылыгы бирүче, киләчәккә өмет, ныклык, таяныч булучы үрнәк. Син бар туганнарны, балаларны, кияү килен оныкларны бер түгәрәк өстәл янына туплаучы. Син тормышны, гадиллекне яратучы, гап-гади хатын-кыз. Син бит әни безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә әни, мәңге яшь бул, иң кадерле якын кешебез. Инде без үсеп, үзебез әти-әни булып, үз тормышыбызны коргач та, туган иебез һаман үзенә тарта. Чөнки анда син бар. Без бу өйгә тормышның авыр мәшәкатьләреннән биразга гына булса да арыныр өчен, ял итәр өчен, вакытлыча гына булса да бала чагыбызга кире әйләнеп кайтыр һәм синең ярату тулы карашыңны күрер өчен җыелабыз. Матур итеп куанып, каршы аласың, борчылып озатасың. Тагын китәләр дип буйыкма син, кайларда гына йөрсәк тә, кайларда гына булсак та, безнең күңелләр һәр вакыт синең яныңда. Нинди генә эшкә алынсак та, без аны үзебезне генә түгел, сезне дә кимхур итмәслек итеп башкарып чыгарга тырышабыз. Тормышта беребез дә югалып калмадык, үз урыныбызны таптык. Һәрберебез үз эшебезне җиренә җиткереп, намус белән башкарабыз. Чөнки моңа безне сез өйрәттегез. Кеше арасында кимхур итмичә, яратып, сөеп үстердегез. Нинди генә кыенлыклар килсә дә, безгә сиздермәдегез, гадел булырга өйрәттегез. Без моның өчен әни сезгә бик бурычлы. Бу изгелекне яхшы гамәлләребез, игътибар һәм ярдәмебез белән сезгә кире кайтарырга бурычлыбыз. Без сине әни яратабыз, яратачакбыз һәм яраттырбыз. Әни диеп дәшү шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммәбездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет. Син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган яхшылыкларыңны булса иде әни бәхилләтеп. Уйлам әле картаян дип, шат көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомрең, урыннарың булсын гел түрдә. Иң изге теләкләр белән кызларың Рәсүлә, Алмазия, Ләйлә, улларың Рафил, Марсель, кияүләрең Нияз, Наил, Рамил, киленнәрең Илмира, Ләйсән, оныкларың Ландыш, Милия, Булат, Зөләйха, Илхам, Шулпан, Алия, Азамат, Нурсил, Альмир,
онукчығың София. Тимошық ауылында яшаучы Язиля апаны туган көне белән ихлас күңелдән без дә котлыйбыз. Бәхетле әни булып, саулык, сәламәтлек белән озын-озак еллар яшәргә язсын сезгә. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле жаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайтты диеп уйлап куйгансыңдыр, җилләр кагылса да тәрәзгә. Алгансыңдыр әнкәй шәйләреңне, кайнарлатып ничә мәртәбә. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле жаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайткаласак иде, балаларны алып җыелып, бер кайда да бүтән табынмасын әнкәй янындагы җылылык. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле жаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле жаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Бәхетләргә булыр савабы. Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итеп, икенче котлау хаты белән танышабыз. Байлар сабасында яшәүче Хәбибуллина Гөлширә Лотфулла кызына 55 яшь, киң күңелле, олы йөрәкле әниебезне чын күңелдән туган көне белән котлыйбыз. Кадерле әниебез, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәрвакыт безнең өчен тырышып яшисең. Без синең алда баш иябез, барысы өчен дә зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, иксез-чиксез бәхетләр, шатлыклар насыйп булсын үзеңә. Имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар,
Келер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әти белән без балаларыгызның, оныкларыгызның кадер-хөрмәтен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Кадерле әниебез, 55 ел узып киткән, сизми, сизелми генә. Тормыш юлын синең кебек матур үтәр кем генә. Син бәхетле, гаиләң тигез, инсафлы балаларың, кылган гамәлләре белән кабатлы аналарың. Акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итәгатьле. Гомерең буйларына сау-сәламәт булсаң иде шиксез бәхетле. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Габделбәр, кызларың Гөлназ, Динара, улың Илшат, килене Диләрә, оныгың Әдилә. Безнең бу теләкләргә Шыңарда яшәүче дәү әниебез Зәйтүнә, абыең Габделбәр һәм барлык туган-тумачалар, кодагыйлар да кушыла дип тәмамланды котлау хаты. Байлар сабасында яшәүче Хәбибуллина Гөлширә апаны 55 яшьлек матур юбилее белән без дә котлыйбыз. Гаиләгез гел дә шулай бар канатлы булып, тигез булып яшәргә язсын сезгә. Сәламәтлегез нык булсын, балалар куанышы насыйп булсын үзегезгә. Күзләре җитә диеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Айдан микән, әллә кояштанмы, күзләреңә күчкән яктылык. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Йыракларда синнән яшәсәм дә, йөрәгемдә һәр көн син минем. Бу җырымны сиңа багышладым, мәрхәмәтле газиз әнием. Бу җырымны сиңа багышладым, мәрхәмәтле газиз әнием. Мәрхәмәтле газиз әнием.
Бүгенгә җылы бүләк тапшыруын тәмамлыйбыз. Сездән килер көннәрдә дә матур эчтәлекле котлау хатлары көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Исән сау булыгыз.